Тапшыруыбызның алдагы кытлау хатын без Ерак, Челябинск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле якташыбыз Тәүхидә Дәүләтша кызы Фазлетдинова каршылый. Шушы онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны иске атлаштан сеңлесе Роза гаиләсе белән, Масиевкадан энесе Рива, тормыш иптәше Наҗия балалары белән, иске атлаштан сеңлесе Наҗия гаиләсе белән, Масиевкадан сеңлесе Дания гаиләсе белән, Калиновкадан сеңлесе Равилә гаиләсе белән, Ярчаллы шәһәреннән сеңлесе Мөнирә гаиләсе белән, Ишеевкадан сеңлесе Рабия гаиләсе белән котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Календарда кыш фасылының беренче көне. Туңган җир өстенә күбәләктәй ап-ак карлар яуган чакта, табигатьнең иң гүзәл почмагында урнашкан Масеевка авылында безнең киң күңелле, олы йөрәкле апабыз 70 ел элек дөньяга килгән. Гаиләдә тынчан, бик тырыш булып үскән бала авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлый. Аннары Иске Мастяк авылында үз укуын 10нчы сыйныфка кадәр дәвам итә. Яшь кыз буларак киләчәктә якты өметләр баглап Ерак Чиләбе шәһәренә күчеп китә. Анда үзенең тормыш иптәшен очратып, матур гаиләсен кора. Татулыкта җизнәбез белән 2 кыз үстерәләр. Бүгенге көндә ул инде 3 оныгы өчен иң ягымлы әби булып яши. Олыгайган оныклары аның олы горурлыгы, бар көчен куеп тәрбияләгән балалары картлык көнендә булачак таянычлары. Апабызга 70 яшь булуына карамастан ул һаман тик тормый, әле эшләп йөрергә дә булдыра. Араларны кызганычка каршы күп чакрымнар айыра. Әмма туганлык күперен берни дә айыра алмый дигәндәй, Худайга шөкер, матур аралашып яшәп киләбез. Апабыз безнең алтынга тиң киңәшләр сандыгы. Ул барыбызны да ишетеп, аңлап, кирәк чакта тыңлап, киңәшен дә, юатыр өчен сүзен дә таба ала торган газизыбыз. Күп санлы туганнар булган олы кавымыбызның ул олы тотрыгы. Гел шалтыратып хәлләр белешеп яши. Апабыздан без барыбыз да үрнәк алырга тырышабыз. Чөнки ул ничек дөньяда авырлыкларга бирешмичә яшәү өчен олы үрнәк. Гомере буе ул тик үзенә ышанып яшәде һәм балаларыннан да мөстәкыйльлек көтте. Алма алмагаштан ерак төшми дигәндәй, балалары да аны тик шатландырып яшиләр. Апабыз, рөхсәт ит бүген юбилейлы туган көнеңдә ерак калган туган якларыңнан ирегүле котлау сәламе юлларга. 70 яшь, ул кеше гомеренең инде биек бер үре. Шуңа күрә бу биеклекне алган көнең белән котлап китәрбез. Борылып каралы артыңа, барын да булдырдың. Үзеңнән соң никадәр матур, тирән эз калдырдың. Нинди теләкләр сиңа җиткерик соң? Әлбәттә, нык саулык, озын, гыйбадәтле гомерләр. Киләчәктә дә бала аныкларыңның бәхетенә куанып, бәла кайгылар күрмичә яшәргә язсын. Җир астыннан юллар булмас. Шуңа исән чакта ешрак күрешергә дә насыплар кылсын. Сәламәт бул, шат, бәхетле бул. Бездән сиңа шушы теләкләр генә акыллыбыз. 70 яшь ул, зур биеклек алу. Котлап китик ихлас күңелдән. 70 тапкыр бәхетлерәк яшә, апа, алда зинһар бүгеннән. Үткән, биткән, ерак артка киткән, шулай диеп уйлый күрмәле. Бәйрәм көнеңдә син шатлык татып, йөзгәчә яшәргә ант бирәле. Без туганнар сине нык сагындык, шуңа булдык котлап китергә. Юбилеең хөрмәтенә апа, иң матур җыр сиңа бирергә. Хөрмәтле Тәүхидә Дәүләтшевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең
күренми усада гомер дигән хәзинә үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа туган көнең белән кадерлем энҗеләргә киң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә киң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк хәләл булсын тапканың җыр юллап сине